Сәгатте мөхтәрәм тамашачылар. Сезнең игътибарыгызга Ихлас мәчете студиясында әзерләнгән тапшыруыбызны тәкъдим итәбез. Балачактан сәнгатькә гашыйк булып үскән кешеләр күп. Ләкин башка һөнәр белән бер рәттән җыр, моң, сәхнәгә булган мәхәббәтне гомере буе саклап калган кешеләр бик сирәктер. Бүгенге тапшыру героинябыз Лилия Галләмова да нәкъ шундыйларның берсе. Әйдәгез, аның белән якыннан танышып китик. Хәерле сәгатьтә, Лилия апа. Койсы яклардан сез, койда туып үстегез, үзегез турында сөйләп китегез әле. Мин Башкортстанның Төньяк районында урнашкан Уаскын районы Шишмә Үрәкәй авылында гади генә колхозчы семьясында беренче бала булып туып үстем. 10 класска кадәрле авыл мәктәбендә укыдым. Аннан инде элек Свердловск дип аталган шәһәргә бәхет эзләп чыгып киттем. Сез үзегезнең гомерегезне нинди һөнәр белән бәйләдегез? Мин гомерем буе әлбиттә врач булу хыялы белән янып яшәдем. Әмма ләкин врач кына түгел, минем җырчы буласым килә иде. Бәлки чактан ук әтием җырга, моңга гашыйк булганга, аның җырларын тыңлап, радиодан Фәридә Кудашева, Әлфия Авзалованың җырларын тыңлап, җырга гашыйк булып үстем һәм Свердловск шәһәрендә яшәү дәверендә медицина көллиятен тәмамлап медсестра булып эшләдем гомер буена һәм шушы гомерем буена әлбиттә сәхнәдә җырчы булып та эшләдем. Ике эшне бер юлы алып бардым. Менә шулай ике авыр һөнәрне әйтим инде алып баруы кыен булмадымы? Ничек өлгердегез? Шәфкать туташы һөнәре дә бик авырлардан бит инде. Төнге сменалар бар, барына да өлгерергә дә кирәк. Әлбиттә, яшь чакта сизмисең. Барысына да өлгердем, укыдым да, эшләдем дә, сәхнәдә дә җырладым. Оннан тыш бит әле семья да бар, балалар да бар. Әмма ләкин минем эшемдә шундый изге кешеләр һәр вакыт туры килеп тордылар. Әгәр дә инде минем концерт вакытларымда, гастрольләр вакытларында, репетиция вакытларында миңа смена куймыйлар иде. Урыс нациясыннан булуларына карамастан, минем коллегаларым һәр вакыт минәргә каршы килеп тордылар. Минем концертларыма йөрделәр. Лилия бар, җырла, үз диделәр. Төнге сменаларда да эшләдем, сәхнәдә дә җырладым, балаларымны да карап өлгердем. Яшь вакытта өлгереп була дисәм дә, карт булгач та өлгереп була. Аллага шөкер. Менә сәхнә тормышына кирип киттем дидегез бит инде, хыялым тормышка ашты дидегез. Койда сез чыгышлар ясап йөридегез һәм гомумән ничек шушы мөхиткә кирип киттегез? Шуның турында да сөйләгез әле. Бу мөхиткә кирип китү ул хыялдан булды инде. Бәлки чактан ук врач булам дип хыялландым, җырчы булам дип хыялландым. Әмма ләкин күршеләрем, әниемә кич утырырга килгән әбиләрем, картыйларым миңәргә карыйлар иде дә, уйлыйлар иде, ничек инде ике һөнәрне бер юлы алып барып була дип. Алар бәлки минем хыялларыма ышанмаганнардыр да, әмма мин гомер буе шулай хыялланып яшәдем. Медицина көллиятенә эшкә кергәч тә минем шушы хыялымны тормышка ашырасым килде, җырчы буласым килде. Безнең больницада бар иде бер бик матур гына кыз кеше, ул әйтте: "Лилия апа, шушы шәһәрдә безнең яшьлек дигән ансамбль бар бит, татар ансамбле. Әйдәгез әле шунда барып карыйк әле, бәлки безне җырларга алырлар" диде. Мин ул кызыйга ияреп киттем. Әлбиттә, ул вакытта безнең ансамблебезнең җитәкчесе Вәҗит абый Зиннуров иде, ул хәзер урныжмакта булсын, мәрхүм инде. Мине тыңлап карады да, җырларга мине җырчы итеп алам диде. Бу 83 елның 17 октябрь иде. Һәм 7 ноябрьгә мин иң беренче булып вокально-инструментальный ансамбльгә кушылып, җырга, зур сәхнәгә беренче җырларыма булып чыкты. Ул әлбәттә инде авыл сәхнәсе түгел, зур сәхнә, анда
бик серьезный булырга кирәк. Безнең шушы җитәкчебез безне тырышты инде, өйрәтте, мине яратты һәр вакыт. Әйдә, җырла, менә шулай җырла дип өйрәтте. Музыкальный образованием булмаса да, ул өйрәткәннәрне барысында тыңларга тырыштым. Ул өйрәткәнчә җырларга тырыштым. Менә шулай иттереп җырчы булып киттем. Аллага шөкер. Менә шул хатирәләрне яңартып, әйдәгез әле тамашачыларга да җыр бүләк итик әле. Bizning avval üslərində yıldız yana yoxdıraqla, yıldız yana yoxdıraq. Ayıqda yıldızlar yaxın, sizgə nəmindən yıraq. Ayıqda yıldızlar yaxın, sizgə nəmindən yıraq. İsməli jil, tuqtalı jil, üzümə gülünün yaprağınla, üzümə gülünün yaprağın. Alığa kilmək belib bulmay, başının kurəşəgən. Alığa kilmək belib bulmay, başının kurəşəgən. Kıybulalardan isken jileden bögüle talının eşkəsilə, bögüle talının eşkəsə. Yüreğimin saf jirindən çığa sağış şişməsə. Yüreğimin saf jirindən çığa sağış şişməsə. Sahralarda yalğız yersen, yaman sığ bula yazınla, yaman sığ bula yazın. Ayrılasın faldan beldim, yalğız gördüm qırıq azın. Ayrılasın faldan beldim, yalğız gördüm qırıq azın. Ayrılasın faldan beldim, yalğız gördüm qırıq azın. Қойдан келе сізге жыр мұңға шындай сәләт деп әйтем, менә әтием дип тә сөйләдегез. Гомумән гаиләгездә дә иҗади кешеләрме? Әлбәттә, әтиемнән килгәндер. Чөнки минем әтием жырга, моңга бик гашыйк кеше иде. Ул шигырьләр сөйләргә дә оста иде. 63-65 елларда ул безнең клубыбызда клуб мөдире булып эшләгән иде. Һәр вакыт пыйма төбе сала иде, туфлиләр, итекләр ремонтлый иде, китергән кешеләргә, авыл халкына. Шунда гел җырлап утыра иде. Мин аның җырларына
гашык булып үстем. Берден. Икенчеден, бу жырлар минем тормышым. Кайгы килгәндә дә, шатлык килгәндә дә жырламыйчак яшәп булмый. Bütün кайгыларымны жыр белән юам. Табак савыт юганда да жырлыйм, идән юганда да жырлыйм. Ишемдә дә гел жырлап йөрдем. Һәр вакыт сменага килә торган идем дә, әйтә торганнар иде. О, наша певица пришла диләр иде. Коллегаларым. Больнойлар да шулай диләр иде инде, мине көтүп алалар иде. Инструментлар юганда да жырлыйм, укол куйгагында да жырлыйм, операционныйда да жырлыйм, бүтән җирдә жырладым. Аллага шөкер. Менә беренче тапкыр сәхнәгә чыкканыгыз хәтердәме? Шушы тәэсиратларны бүген сөйләп бирә аласызмы? Әлбиттә инде сәхнәгә чыккан минутлар ул соңрак булды. 2-3 яшьлек шагымда мин жырлаганмын инде, күбесен аның бик хәтерләп тә бетермим. Әнием, әтием, күршеләр сөйләгән буенча гына беләм. Минем беренче жырларым да бик кызык булганнар. Кайтам инде туган ягыма, беренче мәхәббәт. 2-3 яшьлек бала шул жырларны жырлагач инде ул халкы нәрсә эшләсеннәр инде. Әлбиттә, мине өстәлгә бастырып жырлаталар иде дә, үзләре утырып елыйлар иде. Мин аптырап тора идем. Никсең мине акча биреп жырлаталар да, 1 тиен, 2 тиен, 3 тиен, үзләре утырып елыйлар дидем. Аны үсә генә аңладым инде, әлбиттә. Ул бит авылга кайткан кешеләр бар, авылдан киткән кешеләр бар. Гел авылда гына торып булмый, күп кешеләр тормыш авырлыгына түзәлмичә читкә, шәһәргә чыгып китәләр, анда яшиләр дә, әтиләрен, әниләрен, туган йортларын сагынып авылга кайталар. Менә шул вакытта мин шул жырларны жырлыйм икән. Шунда шул жырларны ишетеп, кешеләр туган авылларын сагынып, сөйгән ярларын сагынып, әти, әниләрен сагынып, мискиннәрен җылыйлар икән, мин аны белми идем. Иң беренче сәхнәгә аяк басуым булды, әлбиттә беренче класска укырга кергәч. Ул инде безнең беренче укытучыбыз Гөлниса апаның тырышлыгы аркасында. Менә безнең әле күптән түгел генә классташлар белән очрашу кичәсе үтте, 14 июнь көнне. Бик матур үтте, бик шат. Без барыбыз да, Гөлниса апабыз беренче, без әле бик бәхетле балалар, 60-нчы елгы балалар. Чөнки безнең әти, әниләребез генә түгел, безнең беренче укытучыбыз Гөлниса апабыз да исән. Менә без шуңа бик бәхетле. Мин иң беренче рәхмәт әйтер идем, шушы жыр һөнәренә мине үндәп, этәреп торган беренче укытучым булганына. Аның алдында баш ияр идем. Бүген дә менә туып үскән авылыгызны, Чишмә Бәрәкәйне онытмыйсыз. Һәр даим кайтып, авылның бәйрәмнәрен ямьләп, үзегезнең тавышыгыз белән чыгышлар ясыйсыз. Шушы авыл сәхнәсен зур сәхнәгә этәргеч булды дип әйтә аласызмы? Әлбиттә. Әлбиттә, авыл сәхнәсе, мәктәбем. Безнең 60-нчы елгы балалар бик дәртле балалар идек класста. Bütün авыл яшьләре өчен концертны да без куеп йөрдек. Барыбыз да класста тырыша идек. Без 29 бала укыдык. 10-нчы классны 28 булып тәмамладык. Безне һәр вакыт авыл концертларына, авыл бәйрәмнәрендә һәр вакыт концерт куярга безнең класс балаларын гел шакырып торалар иде. Мин инде бик риза булып шул концертларга катнаша идем. Әйдәгез әле хатирәләрне яңартып, яшьлекне, балачакны искә төшереп, тагын бер җыр тыңлап үтик әле сездән. Hey дусларым, сезгә әйтәм, гармонышы булсын ярым, гармонышының буыннары сайын мәхәббәт аның, гармонышының буыннары сайын мәхәббәт аның. Суда
suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim esin düzelesin mi? Suda suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim esin düzelesin mi? Utarmağız uğranadıka garmonuşlar utarasın Bögüle sıgıla garmona uynay kol neşegin atılsan Bögüle sıgıla garmona uynay kol neşegin atılsan Suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim kesin düzelesin mi? Suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim kesin düzelesin mi? Garım onu uynay kolunu da yüzege bar Garım onu şu digeni donu bar Söyüp duymaz yarı bar Garım onu şu digeni donu bar Söyüp duymaz yarı bar Suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim kesin düzelesin mi? Suda yüzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim kesin düzelesin mi? Min sine kurmi düzelmim kesin düzelesin mi? Бүгінгі күнні қойларда шығышылар ясыйсыз, нинди бәйгелерде қатнашасыз, шуның турында да сөйләгез әле. Бүгінгі күнні инде әлбәттә мен Екатеринбург шәһәрендә яшим семьям белән. Семьям бар, ирем, 3 балам. Балаларым зурлар инде. Малайыма Рафаэль исемле малайым, 40 яш. Кызларыма берсе Олеся, берсе Оксана. Оларга инде 32 яш. Олар минем игезәк балаларым. Олар барысы да семьялылар, урнашканнар, Аллага шөкер, зур шәхесләр булып чыктылар. Оларга куанып, карап, куанып яшеймен инде. Бүгенге көндә мин лайыклы ялдамын, әмма ләкин сәхнәдән генә лайыклы ялга җибәрмәделәр әле. Әле булса җырлап йөрим. Шәһәребездә областта, безнең Свердловский областы дип атала инде, үткәрелгән бар бәйгеләр, фестивальләр, конкурсларда катнашып, бөек исемнәр алып өлгердем. Аларны әйтеп китсәм дә булыр микән? Безнең шәһәрдә Урал сандугашы дигән бәйге бар. Онда 3 ел рәттән катнашып, лауреат дигән исемгә лаек булдым. Ondan indi artistizm degan diplom aldım. 2-нче, 3-нче дәрәҗәле лауреат дипломнары aldım. Ondan indi бездә эшләп килә, ел сайын үткәрелә Яраткан моңнар дигән конкурс. Онда да катнашып лауреат исемен алдым. Бүтән булган фестивальләрдә, конкурсларда катнашырга тырышам. Мин инде әлбәттә үзебезнең яшьлек коллективында безнең ветераныбыз дип йөртәләр. Әмма ләкин шулай дисәләр дә мин әле үземне ветеран итеп санамыйм. Киләсе елга Алла бирсә 60 яшь тула миңәргә. Әйтеп караган идем, җитәкче безгә 60 яшьне тутырам да китим инде. Балакаем сәхнәдән дип тә, юк Лилия апа, синсез яшьлек безнең үлә диделәр. Шуңа күрә менә уйлап торам әле. Китәргәме, юкмы дип. Менә койдан шундый дәрт килә, бүген дә шулай чыгышлар ясап, әледән-әле конкурсларда катнашып, концертларны ямьләп йөрергә. Ул дәрт дип инде ничек дип әйтсәң дә, дәрт кенә түгелдер инде. Ул күңелнең халәте, бер халәте. Ул дәрт белән генә әллә кая китеп булмас иде, әлбәттә. Әгәр дә семьяңда сине өндәп торышы, әйдәп торышы кеше булмаса. Мин шуны әйтә алам,
минем ирем Илдусыма зур рәхмәт. Ул минәргә репертуарлар сойларга да ярдәм бирә, мине машина белән итеп тә куя, алып та кайта, минем белән репетициядә дә утыра, концертларда, гастрольләрдә дә минем белән йөри. Һәр вакыт ул минем белән. Балаларым йөриләр концертка. Эй, әнкәй, молодец инде син диеп. Менә шулай булгас ничек йөрмисең инде? Сәхнәгә чыгам. Томашачыларның күзләренә карыйм. Томашачыларның күзләреннән настроенияларын, әлбиттә, булган миңәргә теләкләрен күреп, белеп торам. Сәхнәгә чыгам да, мин сәхнәдә икенче тормыш белән яши башлыйм. Шушы менә өйдә булган халәтем белән сәхнәгә киләм дә, мин бөтенләй икенче кешегә әйләнәм. Жырымның темасына кереп китәм дә, шул жырым белән сәхнәдә яшәп, яшәреп, жырлап, куанып, тозарып койтам. Әле менә тагын Лилия апа озак еллар шулай жырлап яшәргә язсын, гөрләп яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Безнең тапшыруыбызны ямьләп килгәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Һәм инде сездән җырлы күстәнәч белән тәмамларбыз дип уйлыйм. Ә инде без бүгенгә сау булышабыз, киләсе очрашуларга тиклем. Күпме таңнар сөйеп уятты да, төннәр булып кашып киттеләр. Моңгаема еллар бер-бер артлы, уйып чигеу чиктеләр. Кеше бәхетеннән көнләшмимән, кеше кайгысыннан көлмимән. Күзен чәчәк аткан кояш күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимән. Кеше бәхетеннән көнләшмимән, кеше кайгысыннан көлмимән. Күзен чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимән. Таңнарның да төнгә әйләнгәнен, вакытта бит инде аңларга. Тик һаман да бала чактагыдай, мин ышанам әле таңнарга. Кеше бәхетеннән көнләшмимән, кеше кайгысыннан көлмимән. Күзен чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимән. Йөрәк җырларымны дуга итеп, таң нурына төреп таратам. Мине бит якташ, сердәш моңдашларым, ихлас күңел белән яратам. Кеше бәхетеннән көнләшмимән, кеше кайгысыннан көлмимән. Күзен яфрак ярган агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимән. Кеше бәхетеннән көнләшмимән, кеше кайгысыннан көлмимән.
Күзін яфрақ ярған ағаш көрсем, яз келген деп шаулап йөрмеймен. Күзін яфрақ ярған ағаш көрсем, яз келген деп шаулап йөрмеймен. Кеше бәхетеннән көлмеймен.